Алыга таба атлап экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Мөхәммәтҗанова Наҗия Касым кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең бик матур булган юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге олы тантанасы белән чын күңелдән яраткан тормыш иптәше Сабирҗан абый, Хәмитовлар гаиләсе, кызы Галия, кияве Кадим, оныклары Ильяс, Амир, Амина, Хамзиннар гаиләсе, кызы Әлфия, кияве Наил, оныклары Камил, Аделия, Ринат котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Дистәләгән еллар элек мин үземнең кадерле кешемне очратып матур гаилә кырдык, дип яза хатта Сабирҗан абый. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике балабызны тәрбияләп үстердек. Әйтергә кирәк, кадерлем мине бәхетле итеп ике тапкыр кызлы ясады. Улыгайдык әкрен генә икән. Гомернең көзенә керәбез. Тормыштагы тырышлыкны хәзер бала, оныкларда күрәбез. Гаиләдә хатын-кызны муен диләр, ирләр олы башлар булса да. Кайда барды муен шушы якка борылалар буйсынмаса да. Син дә җаным, үрнәк хатын булдың. Матур тормышыма зур рәхмәт. Булсын безнең алгы гомеребез бары матур, бары тик рәхәт. Газиз кешебез бар гомерен диярлек намуслы хезмәттә үткәрде. Әле яңа гына кияүгә чыгып өлгергән чагында промкомбинатта, төрле бүлекләрдә, кондитеркада, пекарняда, лимонад чыгару цехында да, кайда куштылар шунда хезмәт куйды дигәндәй. Бер эштән дә бер кайчан баш тартмады. Уңган куллы булуын аның һәммәсе дә белә. Айрыша ул аш пешерергә ярата. Тәмле тортларын бар туганнары да яратып ашыйлар. Артык сөйләми, әмма күп иттереп ярдәм кыла торган кешебезгә сокланмый карап булмый. Без бала чактан ук әти-әниебезгә карап бик горурланып, ат көнләшү белән генә һәр вакыт әтиебез сыман егеткә кияүгә чыгарбыз дия идек. Чөнки алар бүген дә бер-берсенә тик җылы сүзләр белән генә эндәшәләр. Хәтта әнкәйнең апа-сеңелләре арасында да юри генә аңа син иң бәхетлесе дип әйтәләр иде. Әнкәй бит әтинең Мараужан песисе дөрестән дә. Гомердә кычкырмый, басым, тыныч кына сөйләшә. Безнең өйдән бер кайчан диярлек кунак өзелми. Геләнкәй тәмле ашлары пешереп, күрше-күлән, туган-томашаларны каршы ала. Әниебез безнең, сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Һәр вакыт балаларыңның кайгыртуын тоеп, туган йортыбызның яме булып яшә. Сабыр, кешелекле, ылы җанлы син. Сикәлтәле тормыш юлларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Күңел күзеңнең үткенлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Сине шушы матур бәйрәмең белән тәбрик итәбез һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кеше гомере үткән еллары белән генә билгеләнми. Син әтиебез өчен олы терәк һәм тугры тормыш иптәше. Без балаларың өчен шат күңелле һәм кайгыртучан ана, оныкларың өчен яраткан, хөрмәт иткән әбидә. Барыбызга өләшкән күңел назың синең гомерне дә еллар белән түгел, ә игелекле эшләр белән исәпләргә тулы мөмкинлек бирә. Сиңа зур уңышлар, шатлыклы очрашулар һәм көтелмәгән куанычлар телибез. Еллар үтә диеп борчылма син. Еллар үтү берни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү үзе бәхет, үзе шатлык ул. Җәйләр булсын синең күңелләрдә, кояш булсын синең көннәрдә, тәмле сүзләр булсын телләреңдә, нур уйнасын синең күзләрдә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Хөрмәтле Наҗия Касымовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.